Falan, yola guruf gadet. Folklor falan түгел, yura guruf gadet. Ягердә без yola guruf gadet белән баланы үстерәбез икән, аның дине дә килеп керә монда, аның теле дә килеп керә монда, яшәү рәвеше дә килеп керә монда, өйләнүе, тормыш итү, көнкүреше дә килеп керә монда. Менә шул yola guruf gadet үтәлмәү аркасында безнең гражданнар браклары ниләр генә килеп чыкмый. Киеме дә шунда килеп керә, yola guruf гадәткә бөтенесе, менә бөтенесе җыелган yola guruf гадәткә. Әгәр дә без yola guruf гадәтне үтибез икән, монда ана теле дә керә. Ана телене без үстерәбез дип сөйләшәбез. Ана теле үскән инде ул. Безнең телебез күптән камилләшеп безгә калдырылган. Без аның даирәсен киңәйтергә бурычлы. Менә милләт бетә дип әйтәләр инде. Ничектер шигенәбез дигән менә шундый сүзләр бар бит. Менә сез моңа ни фикерегезне? Милләт бетмәячәк. Милләт мондый заманда түгел, элекке заманнарда да милләт бетмәгән ул. Милләт ул бетмәячәк. Ләкин без һәр менә тормышка аяк баскан кеше, тормышка килгән кеше, Аллаһ тарафыннан безгә бит гомер бирелә. Гомер бирелгән без һәрберебез үз милләтебез өчен эшләргә бурычлы. Үз милләтебезне, безгә юкка гына татар милләте дип барлыкка китерелмәгән, безне башка милләт итеп барлыкка китерә. Һәр милләт үзе өчен үзе көрәшергә бурычлы. Үзе өчен үз яшәешен үзе борчылырга бурычлы. Шуңа күрә һәр татар милләте иң беренче ул урамга чыгып флаг күтәреп кенә йөрү түгел. Ул үз балаңны, үз анаңны иң беренче татар теленә өйрәтү. Әгәр дә син татар теленә өйрәтәсең икән, башка гырыф-гадәтләрне менә бүген шундый көн балам без шулай итәргә тиеш. Менә татар халкының ашлары, менә шушылар алар дип пешереп ашатасың икән, баланы гомумән үз яшәгән вакытта бер вакытта онытмаячак. Ул аны икенче буынына тапшырачак. Менә шуңа күрә мин әниләргә әйтәсем килгән сүзем, без аналар булып калыйк, милләтебезнең аналары булып калыйк. Менә безнең халык саны алуда якынлаша, гомумән андый акциялар булыр да үтәр ул. Ләкин без бит милләт булып яшәү рәвешеннән чигенергә тиеш түгелбез. Аналар үз балабыз өчен үзебез җаваплы. Һәм үз балабыз өчен безне нинди милләт итеп яздыру, ул безнең төп бурычыбыз булып тора. Татар икән, татар анасыннан туган икән, ни ул татар булмаска тиеш. Нигә башка милләт булырга тиеш? Менә безнең бик куркыныч бер әйбер бар, мин һәр вакыт әйтәм. Безнең төрки халык белән бергә сугыштыру ни килеп керде хәзер. Төрки халык берсе белән берсе көрәшә. Күрше республикаларда мисал. Нигә безгә көрәшергә кирәк? Һәр милләт үзенең үзе кемне тудырган, ул шуны барларга тиеш. Мәсәлән, утмуртны тудырган, башкортны тудырган, татарны бу ярышта түгел. Син үз милләтеңне таный белергә тиеш, аны bunlarga тапшыра белергә тиеш, матур итеп, әхлаклы итеп. Түгел анда көрәшеп ниндидер, сугышып ниндидер алымнар алып барып, бу яхшылыкка китерми, бу кайбер милләтләр өчен яхшылыкка китергә мөмкин. Шушы безне төрки халыкны сугыштырган милләт өчен, ул безнең өчен яхшылыкка китерми. Төрки халык дус булырга тиеш без, бердәм булырга тиеш, бергәлектә булырга тиеш. Без бит төрки халыклар, шуңа да без беребезнең беребез телен аңлыйбыз, тугандаш телләр бит инде безнең, көен аңлыйбыз, сүзен аңлыйбыз. Яшәү рәвешен аңлыйбыз, динебез бер, безгә тагын нәрсә кирәк? Сез менә сәяхәтләргә дә йөрисез һәм бу мисалларны үзегез үк әйтеп торасыз, шул ук Оренбургтан кичә кайттым дисез, шул Башкортстанга бер әңгәмә вакытында әйткәнегез, әле генә кайттым дип. Менә анда хәлләр ничегрәк? Менә мин барганда, менә үзем йөрим, менә Оренбургтан кайттым, шундый мин канәгать кайттым, шул кадәр бик матур итеп татар кызы үткәрделәр. Мин шул миссия буенча бардым. 25 кыз катнашып, быел 9-ы үтеп, менә андагы татарларга менә элек булган бит инде, анда ак байлар булган, кара байлар булган, ак байлар инде милләте өчен булыша торган ниле байлар бит инде безнең. Нәкъ шундый милләт байлары, ак байлар үсеп килә анда. Үзләренә дә әйттем мине. Үзләре җыелып, бергәләп, уйлашып, фикерләшеп, алар бит хөкүмәттә беркем дә ярдәм итми, менә син татар кызы үткәрәсең, сиңа шул хәтле акча дип. Алар үзләре җыйнаулашып, бергәләшеп, җыелып, менә шушындый бәйгеләр үткәрәләр, үзләре барлыйлар, аларның китапханәсе шул хәтле яхшы. Алар менә бер төркем ныклы, нигезле төркем булып формалашканнар. Аларга менә без йомгакладык 3нче көн ул бәйгене. Анда ничә кызга мин киләсе елга катнашам дип язылып куя менә. Ул бит инде гаҗәеп әйбер. Үрнәк буларак. Үрнәк буларак. Башкортстанда менә без Башкортстанда да яшь булырга туры килә бит инде. Менә 150 хатын-кыз белән дә без 3 көн, 2 көн йөреп кайткан вакытлар бар. Без инде 6 районда бер юлы барабыз, 6 район Салаватка барып җитәбез, без кайсы районнарга керәбез.
Без бернинди каршылыкка да очраган юк. Аллага шөкер, татар хатын-кызлары. Менә безнең ак калфаклылар анда 58 төркем, төркем дип әйтүем 58 ак калфак төркемчәләре, ягъни бүлекчәләре анда. Ак калфак аның Башкортстанның үзенең аерым Башкортстан ак калфаклы хатын-кызлар союзы дип йөртелә, берлеге дип йөртелә, һәм аның үзләренең 58 бүлекчәсе бар. Менә алар фольклор ансамбльләр, шулар эчендә үк 52 фольклор ансамбле бар безнең. Һәр ел нарлы җырлык әле бәйгесе үткәрәләр. Алар кыйгыдан ук киләләр. Туймазыда без йомгак ясыйбыз инде Туймазыда. Һәр елны менә шушы безнең кабатлана. Без үз эшебезне тиешенчә анда кирәкле итеп башкарабыз. Менә хатын-кызлар белән сөйләшкәндә ниндирәк фикердә алар? Ярый чаралар уза инде ул. Менә хатын-кызлар белән без фикердә мин һәр вакыт әйтәм, менә сез татар хатын-кызлар. Әйе, чөнки Сез үзегез өчен үзегез җавап бирегез дип. Менә сез беләсез үзегезнең буыныгызны, анда бит инде нәсел шәҗәләре бик әйбәт өйрәнелә. Сез үзегез өчен үзегез җавап бирегә. Сезгә башка милләт вәкилләре кирәк түгел. Сез менә һәр вакыт үземнең балам, үземнең нәселем, үземнең гаиләм, үземнең 3 буыным, үземнең 7 буыным, үземнең җирем дип яшәргә бурычлысыз дип. Нәкъ шулай яшиләр дә алар менә безнең үзебезнең халык белән сөйләшкәндә, алар һәрбер менә үзләренең мизгелләрен яшьләргә тарату бурычы. Менә шуңа да һәр вакыт әйтәм мин, яшьләр оешмаларда без барчабыз безнең конгрессның оешмалары анда бар. Һәрберебез үз эшебезне эшләргә тиеш һәм халыкка без моны җиткерә белергә тиеш.